Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Йомгаклар ясалды, планнар корылды. Чаллыда мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе узды. Турыга хәрәкәт иткән өчен штраф яный. Минзәләгә баручылар кагыйдәне ни өчен боза? Яратылмый калган ярлар. Чаллы Татар дәүләт драма театры яңа спектакль әзерли. Чаллы белем бирү буенча икенче, тәрбия эшләрендә беренче урында. Бүген шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат йортында мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсе узды. Педагоглар узган уку елына йомак ясап, яңасына планнар кордылар. Замана балалары безне нәрсә белән шаккаттыра? Конференциядан репортаж. Летом 2016 года было очень жарко, и мне захотелось сделать самому кондиционер, покупать дорогой. 50 минутта үзеңә кондиционер ясау, бармак эзе буенча кешене тасвирлау, галим белән элемтәгә керү өчен аэропорт яисә корабль уйлап табу. Хәзерге балаларның фантазиясе ишекләрне белми. Ренат Уразгелдин мәсәлән Чаллы юлларында бөкеләрне бетерү проектын ясаган. Моның өчен автотранспорт берничә биеклектә йөрергә. Шәһәр үзе Корткәрәзе кебек берничә зонага бүленергә тиеш дип исәпли. Аның шәһәре 750 мең кешегә исәпләнгән. Благодаря такой конструкции этот город можно быстро строить, достраивать, перестраивать. А обычно каждая сота будет рассчитана на 250 тысяч человек. В центре каждой соты будут расположены административные здания. Вокруг каждой соты будут расположены коммерческие зоны. И это сделано так, чтобы с жилых зон можно было легко и просто добраться и туда, и туда. Конференция башланыр алдына шәһәр мэры Наил Мәһдиев һәм мәгариф фән министры Энгел Фәттахов Чаллы укучыларын күп санлы проектлар белән танышып чыктылар. Не зря мы в Челнах впервые создали кванториум совместно с КАМАЗом, совместно с учреждением высшего образования. Поэтому челнинские ребята, они демонстрируют по всем направлениям, и по качеству образования, и по воспитательному блоку, и по проектным группам. Видите, столько проектов интересных. Запросто можно их представить на уровне всей России и международном уровне. Белем тәрбия бирүдә сыйфатка ирешү өчен яхшы шартлар да мөһим. Быел Чаллыда 3 мәктәп һәм 10 балалар бакчасы капиталь ремонтланды. 1 сентябрьдә 36 микрорайонда яңа мәктәп ачылачак. Ул 1224 укучыга исәпләнгән. 12 беренче сыйныф булачак. Мы дополнительно смогли 1,5 миллиарда с лишним привлечь средств из различных источников для укрепления материально-технической базы наших учреждений образования. Это серьезные ресурсы, поэтому и в этом направлении, в плане укрепления материально-технической базы, наряду с содержательной частью, весь образовательный блок города Набережные Челны будет работать. Әмма казанышлар белән беррәттән кимчелекләр дә юк түгел. Мәгариф министры Чаллыны Олимпиада һәм бердәм дәүләт имтиханнарында күрсәткечләрен түбәнәю өчен тәнкыйтьләде. Коррупция турында да әйтте. Республика буенча караганда мәктәпләрдә акча җыюдан иң күп шикаят Чаллы ата-аналарыннан килә, дип белдерде Фәттахов. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мәгариф темасын дәвам итеп, бүгенге көндә илгә нинди һөнәр белгечләре кирәк? Россия хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы һөнәрләр белешмәсе төзи. Моның өчен алар Россия шәһәрләрендә төрле предприятиеләрне карыйлар, эшчеләр белән аралашалар. Бүген министрлык вәкилләре КАМАЗ уку үзәгендә һәм Чаллы кванториумында булдылар. Хәзерге вакытта Россиядә информацион технологияләр белгечләре, рәтеп ябыштыручылар, машина йөртүчеләр күп кирәк. Бүген Эчке эшләр идарәсендә узган киңәшмәдә дә сүз 1 сентябрь хакында барды. Полиция һәм мәгариф хезмәткәрләре бу атнада ата-аналарны балаларына карата аеруча игътибарлы булырга чакыра. Чөнки җәй ахырында аеруча белем бәйрәме көнне исерек яшүсмерләр күбәя. Хокук сакчылары андыйларны тоткарлый һәм исәпкә куя. Соңгы ел буенча караганда, әлеге яшүсмерләрнең 70% яхшы гаиләләрдән. Сонарга күз салсак, бу елның 7 аенда Чаллы яшүсмерләре 85 җинаять кылган. Бу күпчелек бетен әйбер урлау һәм талау. Чаллыда бу көнгә меңләп төп кыргый киндер үсүе мәгълүм. Моны МЭК 2017 операциясы ачыклады. Киндер күпчелек шәһәрнең иске өлешендә очрый. Бер урында маларның саны хәтта 100дән артып китә. Орловкада ул аеруча күп. 1 августта башланган операция барышында киндерне 65-нче комплекста, Сидоровкада, ГЭС бистәсендә бакчачылык ширкәтләренә дә тапканнар. Кыргый киндер белән полиция хезмәткәрләре көрәшә. Участокның хуҗасы булмаса, үсемлекне полиция үзе йолкый. Кемнеңдер бакчасында аңа кисәтү ясыйлар. Юк итмәсә, кешене җинаять җаваплылыгы көтә. Чөнки киндер кул астындагы наркотик. МЭК операциясы 30 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк.
Нихаят металлурглар урамына ремонт ясалды. Халык моны күптән көткән иде. Тик ремонт вакытында Минзәлә борылышына турыга хәрәкәт итү билгесе куелды. Күп кенә машина йөртүчеләр аңа игътибар итмичә элеккечә борылалар. Моның өчен штраф яный. Бу урында хәрәкәт схемасы ни өчен үзгәртелгән соң? Хәбәрчеләребез сөйли. Металлурглар урамыннан Минзәлә ягына күпләр борыла. Күпчелек зур йөк автомобильләре һәм шул яктагы бакча авылларга йөрүчеләр. Турыга хәрәкәт итү билгесе күптән түгел генә куелган. Элекке гадәт белән Минзәләгә борылучылар кагыйдә бозалар. Куркынычсызлык не буенча тегеннән булса жол әйбәтрәк, ызынагы. Чөнки монда поворотта часто авария булып тора. Знак буенча караватылар нарушать итәләр. Менә бу жол бигрәк регулируется итмәй, светофор булса жөнрәк булыр иде. Как говорится, водительләргә да и пешеходларга да, монда үтүчеләргә дә. Монда попутный кешеләр күп чыга. Алар да чыга алмыйча интегеп торалар менә теге якта. Безнең съемка барган вакытта гына да 20ләп машина кагыйдәне бозды. Яңа билгене күрмиләрме, әллә шулай уңайлы булгангамы билгесез. Әмма ЮХИДИ хезмәткәрләре бу борылышның бик куркыныч икәнлеген кат-кат кисәтәләр. Солга борылганда авария ешрак чыга. Шуңа да бу борылыш хәрәкәт схемасыннан алынган. Димәк, шулай тиеш. Кагыйдәне үтәү зарур. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Келесі елға Татарстанда өлкән яшьтәге кешеләр өчен махсуслаштырылган травматология ортопедия бүлекләре ачыла. Бу Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының яңа проекты. Ул сынау рәвешендә башта 2 клиникада кертелергә тиеш. Берсе Шалының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе. Хәзер бу юнәлештә әзерлек бара. Кирәкле җиһазлар, җайланмалар исемлеге төзелә. Яңа бүлекләрдән производствода юлларда берничә төрле имгәне алган һәм сөякләре сынучан кешеләрне дәвалаячаклар. Проектны киләсе елның гыйнвар аенда гамәлгә кертү ниятләнә. Яршалы Татар дәүләт драма театры яңа спектакль әзерлем. Иҗат сезоны Булат Салаховның яратылмый калган ярлар әсәре белән башланачак. Ул Бөек Ватан сугышы чорында торф чыгарган урман кискән хатын-кызларның ачы язмышын күрсәтә. Автор шул заман кешеләренең хатирәләрен, архив документларын өйрәнеп язган. Хезмәт армиясенә 16 яшьтән узган кызларны гына алырга тиешле булса да, халык санын тутыру өчен хәтта 12 яшьлек кыз балаларны да авыр эшләргә җибәргәннәр. Һәрбер авылда 300-400 кеше үлгән, ир-егетләр үлгән дип. Алар исән кайтсалар, хәзер бит аларның нәселләре унга тапкырласаң да 4000 булган булыр иде, авыллар бетмәгән булыр иде, әйме. Шул вакытта тагын сорау туа, ирләр киткән, хатын-кызлар эшләгән. Хатын-кызлар шул ук дәрәҗәдә үк бит каядыр юкка чыкканнар, үлгәннәр, бала таба алмый калганнар, шулай бит. Ул менә вакытсыз юкка чыккан буыннар дип атыйм мин аларны. Әлбәттә пьесаны без нисек ул бар шулай итеп куймайбыз, үзгәрешләр бар, әлбәттә, ләкин уның темаһы миңа бик кызыклы. Чөнки ысынлап та Бөек Ватан сугышы турагында пьесаларда, киноларда етерлек, ә менә был хакта мин был хакта белмәйм. Режиссер Илсур Казакбаев Уфадан Щепкин театр училищесын тамамлаган. Башкорт театрында онлап спектакль куйган. Шалы театры белән беренче тапкыр эшли. Яратылмый калган ярлар спектаклендә төп рольне дә яңа актриса башкара. Якташыбыз Гөлинә Минхаҗева быел гына Казан театр училищесын тамамлап Чаллыга эшкә кайткан. Бу аның беренче роле. Премьера 6-7 октябрьгә билгеләнгән. Игътибар кисәтү бүген кич һәм иртәгә көндез һава торышы кискен үзгәрәчәк. Татарстан территориясендә яшен көчле яңгырлар, боз явы көтелә. Җилнең тизлеге вакыты белән секундына 25 метрга кадәр җитәргә мөмкин дип хәбәр итә Республика гидрометеорология идарәсе. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспо-Кама. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru.